Бөтен галәмнәрне, барлык дөньяны, җирләрне һәм күкләрне, җир һәм күкләр арасында булган бөтен барлыкны юктан бар иткән, иге-чиге булмаган нигъмәтләр белән адәм балаларын тәрбияләп, ризыкландырып тора торган, Шушы нигъмәтләрне иксез-чиксез итеп биреп торучы, шушы нигъмәтләргә шөкер итеп яшәгез дип әмер итеп торучы Аллаһ Раббыбызга чын күңелләребездән әйткән хәмд-сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә Күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы җомга вәгазьләрендә ишеткән вәгазьләр белән һәр барчаларыбызга да вәгазьләнеп Мөмкин кадәр, булдыра алган кадәр тырышып, тәкъвалыкларыбызны арттырырга, иманнарыбызны куәтләргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Ва иза тулият алейхим аятуху задатхум имана ва аля раббихим ятаваккалун. Аллаһ Раббыбыз әйтә, әгәр аларга Аллаһы Тәгаләнең аятьләре укылса, аларның иманнары артып китә, ди. Иманнары баеп китә. Иманнарының артып китүләренең билгесе булып, алар изге гамәлләрне кыла башлыйлар. Ахирәт турында уйлыйлар. Дөньяга күңелләрен бирми башлыйлар. Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылалар, таяналар бөтен эшләрендә. Ахирәтне уйлау, дөньяның бетәчәк икәнлеген аңлап яшәү, бу җәмәгать тәкъвалык. Ахирәт көненең мәңгелек икәнлеген уйлап, ахирәтнең хәерлерәк икәнлеген белү, бу гыйлем. Менә әйтик, пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, әгәр дә бер мөселман бәндәсе үлсә ди, изге гамәлләр кыла торган, ихласлы булган изге гамәлләр кыла торган бер мөселман үлеп китсә, һәм Аллаһ Тәгалә бит инде анарга күрсәтә үзенең урынын. Ир булсын, хатын-кыз булсын. Калганнары бит инде елый, дөньядан китеп барды, балалары калды, хатыны калды, малы калды, дус-ишләре калды, дип әйтеп. Һәм чыннан да шушылай. Ләкин җәмәгать бу бәндә Аллаһ Тәгаләнең аның өчен нинди нигъмәтләр әзерләгәнен күргәч, бу кешегә дөньяга кире кайтасыңмы дип сорасалар, ул дөньяга кире кайтуны теләми ди. Әле яңа гына тормыш башлап җибәргән булса да, әле яңа гына өйләнгән булса да, әле яңа гына балалары туган булса да, дөньяда малы калган булса да, дөньяга кире кайтырга теләми ди, хәтта бөтен дөньядагы малны биреп бетерсәң дә ди. Дөньядагы бөтен малны биреп бетергән очракта да. Бер кешегә җәмәгать бу. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, димәк, Аллаһ Тәгаләнең янындагы нигъмәт бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый торган әйбер. Чөнки бу дөньяның мисалы. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вә сәлләм, Аллаһ Тәгалә каршында бер кадере дә юк ди. Черкинең сыңар канаты кадәр дә ди. Черкинең ике канаты булса, бер сыңар канаты хәтле дә тормый ди. Ике канаты хәтле дә түгел, бер сыңар канаты хәтле дә юк. Әгәр дә аның черки канаты хәтле Бер сыңар канаты хәтле бәясе булса, ди, дөньяның, ди. дөньяда яши торган кәферләргә бер йотым су да бирмәс иде, ди. Бер йотым су да. Дөньяда бит бик күп кәферләр бар. Атеистлар инде алар. Бәлки яхшылык та эшли торганнардыр, дөньядагы яхшылыклары кире үзләренә әйләнеп кайта инде аларның, ахирәттә калмый. Ахирәткә калмый бернинди дә изгелек тә, яхшылык та. Шушы кәферләргә бер йотым су да бирмәс иде, ди. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Аллаһ Тәгалә бирмәс иде, ди. Шуңа күрә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм бу хадисне Әбу Кәбшә Әл-Әнмари дигән сәхабә радияллаһу анһу риваять кыла. Сахих әт-Тирмизи, Сахих ибн Маҗа хадисләренең җыентыгында килә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә сәхабәләренә. Ухаддисукум хадисән фахфазу ди. Сезгә ди бер хадис сөйлим ди. Хадис бит инде ул сүз дигән сүз. Бу очракта пәйгамбәребезнең сүзе, саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Ухаддисукум хадисан фахфазу. Сезгә бер хадис сөйлим, шуны исегездә калдырыгыз ди, хәтерегездә калдырыгыз ди. Сахабәләренә әйтә. Җәмәгать хәтерегездә калдырыгыз дип әйткәч аларга безгә безнең безнең өчен хәтеребездә калдыру бигрәк тә тиеш. Ухаддисукум хадисан фахфазу. Иннәмә дөнья ли арбагати нәфәр. Дөньяда ди кешеләр дүрт сыйныфка бүленә ди. Дүрт категория. Дүртәү. Шушыларның беренчесен әйтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм: "Иннәмә дөнья ли арбаати нафар раҗулун атаһу Аллаһу малан ва гыйльма." Беренче төркем кешегә кешеләргә Аллаһ Тәгалә бирә малны, дөньяда малны һәм гыйлемне. Гыйлем бирә. Ягъни гыйлем дигән сүз бу зур галим дигән сүз түгел. Галимнәр алар, ученыйлар алар бармак белән генә санарлык инде. Ләкин менә шушы мал белән нәрсә эшләргә кирәк икәнлеген аңлата торган гыйлемне бирә шушы кешегә Аллаһ Тәгалә. Разакахуллаху мәлән вә гыйльмә. Бу хәдистә җәмәгать кулланыла ризык дигән сүз. Аллаһ Тәгалә малны бирә ризык иттереп һәм шулай ук бирә гыйлемне дә ризык иттереп. Гыйлем дә ризык җәмәгать. Ул кирәклерәк ризык. Әгәр дә ул гыйлем булмаса, ул малның файдасы юк. Бу хәдистән аңларбыз иншаллаһ. Мал бирде ди бу кешегә ризык иттереп һәм гыйлемне. Шушы Аллаһ Тәгалә биргән малны ул ди Аллаһ ризалыгы өчен кулланып яши ди. Яттакый фихи раббә. Шушы малны кулланган вакытта тәкъвалык күрсәтә. Аллаһдан курка ди. Ягъни шушы малын исраф итми, әрәм итми, малын харам урыннарга тотмый, аракы алмый, тәмәке алмый, отыш уеннарына кулланмый, лотереялар сатып алмый, шушы малын банкка салып акчасын үстерми, харам булган юл белән. Ягъни бу курка, Аллаһыдан курка. Чөнки мал нәрсә ул? Ул амәнәт. Мал амәнәт. Кемдә күпме булмасын, ул амәнәт. Аллаһ Тәгалә биргән малны амәнәт иттереп. Менә сиңа мал, менә сиңа мал шуның кадәрле, син шуның өчен җавап бирәсең ди. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә малны кайдан алдың һәм нинди юлларга тоттың дигән сорау бирә адәм баласына. Баскан урыныннан аягы кузгалмый ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Шушы сорауларга җавап бирмичә. Бу кешегә малны биргән, гыйлемне биргән. Бу тәкъва. Тәкъвалык күрсәтә. Икенчедән, шушы малы белән ясыйлу фихи рахиме, шушы малы белән ди, кардәшләренә ярдәм итә, үзенең туганнарына ярдәм итә ди, булыша. Мал, димәк, әгәр мал булды икән синдә, син, димәк, туганлык җепләрен өзгән вакытта телефоныңны, телефоныңны алып хәлләрен чик дип кенә түгел, син аларга ярдәм дә итәргә бурычлы буласың. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Ва ати зәл курба хаккаху. Үзеңнең якын кардәшләреңә, туганнарыңа аларның хакын бир ди. Күчтәнәчен дә бир, бүләкләрен дә бир, авыр вакытларда аларга ярдәм ит шушы малың белән. Аллаһ Тәгалә сине сыный, шуның өчен бирде. Сиңа биргән бит, аларга бирмәгән ул. Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһу фаддала бa'дакум аля бa'дин фир ризк. Аллаһ Тәгалә сезнең ди берегезне икенчегездән өстенрәк кылды ди. Сиңа биргән. Аллаһ Тәгалә бит анарга бирмәгән. Һәм сине сыный Аллаһ Тәгалә. Туганнарына ди, ярдәм итә ди. Шушы малы белән. Туганнары белән йөрешкән вакытта шушы малны тота, ярдәм итә. Туганлык җепләрен өзмәс өчен куллана шушы малын. Ясилу фихи рахима. Һәм вә ягъләму лиллаһи фихи хаккан. Һәм шушы малыннан ди ул Аллаһ хакын онытмый ди. Ничек Аллаһ хакын онытмый? Зәкәт түләргә вакыты җитте икән шушы малыннан, тота да зәкәтен, зәкәтен чыгара. Зәкәт нәрсә дигән сүз, җәмәгать? Чистарту. Малың зәкәт түләрлек нисабка җитте икән, күләмгә. Шушы малыннан кырыктан берен чыгара, Аллаһның хакы, бетте. Бу җәмәгать аныкы түгел. Шуның өчен зәкәт түли торган кешеләр зәкәт түләгәч шатланалар, котылдым диеп. Зәкәтне түләгән вакытта кызганып-кызганып түгел, ә бәлки шатланып чыгарасың, чөнки син үзеңнекен түгел, кешенекен бурычтан котыласың син, җәмәгать. Күп кеше шушыны аңламый. Зәкәт түләгән вакытында кызгана малын. Үзенекен биргән кебек, җәмәгать, син үзеңнекен бирмисең. Ул кешенеке. Кайбер кеше әйтә, түлә, үзең менә эшлә дә түлә. Зәкәт түләргә дигәч. Мин үз көчем белән таптым. Үз көчең белән тапкан, әйе, Аллаһ Тәгалә биргән, ләкин син аның зәкәтен түләргә тиеш. Аллаһның хакын ди белә ди. Бу кеше чөнки гыйлем иясе, гыйлемле. Гошерен дә бирә, фитр садакасын да бирә, зәкәтен дә бирә, һәм әле алай гына да түгел, башкалар башкача да бирә. Нәфил, дополнительный тагын өстәмә рәвештә дә бирә. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, "Ва һаза би афдалил маназил." Бу кеше ди иң хәерле, иң бөек урында ди бу кеше ди. Бирде Аллаһ Тәгалә мал һәм гыйлем. Ләкин җәмәгать бу кеше Аллаһ Тәгалә биргән гыйлеме белән файдаланып, шушы малын Аллаһ юлында тота. Гаиләсенә дә, үзенә бирә, гаиләсенә бирә, балаларына бирә, туганнарына бирә. Сүз уңаеннан җәмәгать, садаканы баштан кеше үзенә бирергә тиеш, ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Мәсәлән, аның малы бар, сәләмә киемнән йөрмәсен. Яхшы кием кисен. Чөнки Аллаһы Тәгалә сиңа биргән малның күренүен ярата. Мактанып йөр дими. Бар икән, киен яхшылап, җәмәгать. Сәләмә футболка белән йөрмә, трико киеп. Аллаһ Тәгалә биргән сиңа, файдалан шушы нигъмәттән. Балаңа бир, хатыныңа бир, шатландыр. Аннары соң инде тагын туганнарыңа бир. Менә шуннан соң да артып калса, аннары соң зәкәтен бир һәм башкаларга бир. Бу җәмәгать иң хәерле кеше була. Икенче категория, икенче сыйныф кеше бар. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, "Раҗулун атаһу Аллаһу гыйльман ва лам ярзукху малан." Аллаһ Тәгалә ди, шушы кешегә ди, икенче категориягә гыйлем бирә. Гыйлем. Ләкин мал юк. Ничек кенә җәмәгать тырышсаң да малны табып булмый, әгәр Аллаһ Тәгалә бирмәсә. Җәмәгать ике кеше яр буена төшеп утыралар кайвакытта. Икесендә дә бер үк кармак, икесендә дә бер үк җим, наживкалар. Икесендә дә бер шул ук җим сибә торган әйберләр, ризыклар. Икесе дә бер урынга утыра. Берсенә эләгә, икенчесенә эләкми. Берсесенә ун эләгә, икенчесенә бер дә эләкми көне буе, яки бер эләгә, анда да кечкенә генә. Бу ризык җәмәгать, Аллаһы Тәгалә ризыкны бүлгән. Бу икенче категория кешегә Аллаһы Тәгалә биргән гыйлемне, ләкин малы юк. Ва хуа садикун нияти, ләкин нияте шундый тугры, дөрес. Һәм әйтә ди: Лау әннә ли малән, ләгамилту бигамәли фулән. Әгәр дә миндә ул мал булса, шушы кешедәге мал кебек булса, беренче кешедәге кебек, Мин аның кебек Аллаһ юлында садакалар бирер идем, дип хыяллана, ди. Чын күңеле белән ният шушындый нык таза. Ниятләп куя, малым булса шушылай эшләр идем, дип. Ва хуа биниятихи фәәҗруху ма сәва. Ул шушы үзенең ниятенә күрә, ди, шушы беренче сыйныф кешедәге Кешегә бирелә торган әҗер икенче кешегә дә бирелә, ди. Икесенә дә тип-тигез, ди җәмәгать, нинди Аллаһның рәхмәте. Ният. Беренче кеше бит инде иң хәерле кеше булды. Аллаһы Тәгалә анарга бирде малны. Ул шушы юлда юлда тырышты, шушы юлга бирде һәм икенче кеше анарга карап кызыга да һәм әйтә: Әй Раббым, миндә шундый мал булса иде, мин дә шулай эшләр идем, дип. Икесенә дә тигез әҗер, ди җәмәгать. Бу Аллаһның рәхмәте. Шуңа күрә әгәр кемдә булса мал булмаса, кемдер зәкят бирә алмаса, кемдер хаҗга бара алмаса, мәсәлән, малы юк. Ләкин күрсә шушындый кешеләрне, Эх, мин дә шушылай эшләр идем, диеп, чын күңеленнән әгәр, әгәр ниятләсә, шушы кешегә бирелә торган әҗер бирелә шушы кешегә. Бу җәмәгать хәдис сахих, пәйгамбәребез әйткән саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдис. Өченче кеше дөньяда. Раҗулин ләм атаһу Аллаһу малан ва ләм юътиһи гыйльман. Өченче сыйныф. Мал бирде ди шушы кешегә ди. Ләкин гыйлеме юк. Фахуа яхбиту фи малихи. Шушы малы белән теләсә нәрсә эшли. Исраф итә. Уңга-сулга туздыра. Исраф, ягъни сарыф итми. Кайбер кеше сарыф белән исрафны белми. Сарыф ул куллану дигән сүз. Расходовать. Исраф ул расточительство, ул исраф. Әрәм итү. Уңга-сулга әрәм итә, кирәкме, кирәкмиме, әйбер ала, аннары иелеп ята ул аның әйберсе, кулланмый да ул аны. Гаражында була бер-ике мотоцикл, бер-ике машина. Утырмый торган, ятмый торган караватлар, утырмый торган урындыклар. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, ахыр заман алдыннан кешенең ике өе булыр, берсе үзенеке, икенчесе шайтанныкы. Ике караваты булыр, берсе үзенеке, икенчесе шайтанныкы ди. Ягъни исраф. Малын кая куярга ирек, э, кая куярга белми. Җәмәгать, хәтта күрәсезме, җәмәгать төрле видеороликлардан булсын, башкаларда булсын, урамга чыгарып куялар менә дигән стенкалар, менә дигән креслолар, менә дигән өстәлләр, шушыларны мусорга төяп җибәрәләр җәмәгать. Өр яңа Кеше менә туя ул әйбердән. Туя да чыгарып куя шушында. Аны мусор машинасы шатыр-шатыр тиеп алып китә шуннан соң ватып сындырып. Исраф. Казиноларга йөри шушы кеше. Харамга тота, аракы эчә, тәмәке тарта, гулять итә, яхталарга утырып чыгып китә, малы бар. Иң кабахәт кеше дип пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Би ахбасил маназил. Иң начар кеше ди. Гыйлеме юк. Аллаһ Тәгалә биргән малны куллана харам юлларга. Аллаһның ачуы килә шушы кешегә. Дүртенче кеше ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, бу кешегә мал да бирмәгән, гыйлем дә бирмәгән. Бу фәкыйрь. Фәкыйрь дә гыйлеме дә юк. Һәм бу кеше кызыгып яши, шушы малын исраф итә торган, харам юлларга куллана торган кешегә, эх, әгәр дә мин шушы кеше кебек бай булсам, типтерер идем, ди. Зина да кылыр идем, аракы да эчәр идем, коньякларны эчәр идем, яхталарга утырып чыгып китәр идем. Анда җәмәгать нәрсәләр икәнен беләсез инде. Яхтада йөрмә дигән сүз түгел. Бу йөре рәхәтләнеп, круизга чыгып кит. Ягъни Аллаһ юлында булсын, рәхәтләнү өчен, күңелеңне хушландыру өчен, ял итү өчен, ягъни халәл юллар белән. Ләкин бу кеше кызыга шушы харамнарга һәм бу кеше ди, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм, шушы ниятенә күрә ди, шушы беренче категория, ягъни өченче була инде бу, өченче сыйныф. Шушы кешегә карап кызыгуы аркасында, нияте аркасында ва фәвизрухума сәва, аларның икесе дә бер үк төрле гөнаһта ди. Кызыгып яшәгәнгә күрә шушы харамга. Шуңа күрә җәмәгать бу дөнья, бу дөнья ул сынау. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә дип әйтте? Әд-дөнья мәлгуна ва мәлгунун ма фиһа. Дөнья мәлгун ди, мәлгун. Ягъни хурлыкка төшкән әйбер. Андагы бөтен әйбер дә мәлгун ди. Иллә мәгәр Аллаһны зикер итү, Аллаһны искә алу. Иң җиңел әйбер җәмәгать ул. Телең белән Аллаһны зикер итү, калебең белән, телең белән. Һәм Аллаһны зикер итү белән бәйле булган әйберләр. Намаз булсын, Коръән уку булсын, ураза булсын, Коръән уку булсын, корбан чалу булсын һәм башкалар. Болар ди, болардан кала ди, искәрмә ясый. Һәм галим кеше, ди, белүче кеше, һәм гыйлемне өйрәнүче кешеләрдән кала бөтен нәрсә мәлгун, ди. Шуның өчен, җәмәгать, бу дөньяны бәрәкәтле итәсебез килсә, хәерле итәсебез килсә, бу дөнья безнең өчен файдалы булсын дисәк, шушы җәмәгать беренче һәм икенче сыйныф кешеләре булуны Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде һәрбарчаларыбызга да. Вальхамдулиллаһи раббил аләмин. Бәракаллаһу ләнә ва ләкум.